Hava şafrakları sımam yazın da jayın da zillerde solmak kına tivrelip güzlerde tınış kına yurgan ostuna kirip yatıp kışlarını bütünley de sizmişegine uzdurgan şartları bulmadım. Шикарная игра актеров, как всегда на высоте. Я в восторге. Спасибо большое тому, что у нас есть такой театр, такие актеры. Прекрасный спектакль. Слов нету. Вот слов нету. Очень все было здорово и прекрасно. Спасибо большое. Мен сиңа доyup сөйлөп куйдым. Кеше собун куйган идим. Нәрсеге булар барсы да? Дәвам итәбезме? Нәрсәне? Кешеге сөйләшүне? Минем сиңа сораларым бик. Ну, хорошая концовка, это уже хорошо. Перевод замечательный, переводчик, вообще текст, очень красивый литературный язык. Nevin! Şafraklar! Yorat. Onlar da bir kişiler şekilde türlü. Artistlar indi yerine jetkirip, indi spektaklın işçiligin şen көңілден беріп, indi bütün bulduralgan, bütün üdlerinin bütün tanatlarını berip oynadılar indi. Барлык артистларның менә бүтән күңелен биреп уйнаулары таң калдыра. Бу дөресен генә әйткәндә спектакль түгел, чынлап та менә сәхнәгә бу әсәргә кирип китәсең. Үзеннән үзең кирип китеп, аңлап, әле кайткач та, юлда да без аны тагы да кабат-кабат фикерлибез, фикер алышабыз һәм башкаларга да тәкъдим итәбез.